Хәмзә абый, сезне якынлашып килүче 1 май бәйрәме белән котлыйбыз. Язның ягымлыгы күзләрегезгә кунсын, бәхет кояшы көннән-көн яктыра барсын, йөрәгегез хискә тулсын, һәрвакыт яшь булсын, гомерегездә яз көне кебек якты кояшлы, аяз күкле, нурлы булсын. Рәхмәт балам. Исәнмесез, Хәмзә бабай, сезне якынлашып килүче 9 май бәйрәме белән котлыйбыз. Сез сугыш җыры баласы икәнсез. Сез сугышта 3 абыегызны югалткансыз. Шуның турында әзрәк сөйләп китмәссез микән? Олы абыем Ләбиб 7-нче елгы, Шәрәфҗан абзый 14-нче елгы, Кәрәметдин абзый 23-нче елгы. Ә без исәннәрбез инде шул. Мөхәррәмә, Сайма, Фәймә, Амир, мин. Әле Амир да үлде, Сайма да үлде, Фәймә да үлде, мин бер үзем калдым хәзер. Сез бит әле гомер буена алдынгы механизатор булгансыз. Шул елларны исегезгә төшерегез әле. Эшләү шул 54-нче елдан эшли башлады инде. Совхоз, колхозда. Колхоздан инде аннан соң совхозга әйләнде, совхоздан. Гомер буена тракторист булып эшләдем. Соңгы елларын механик булып эшләдем шул. Әйтәсем килә, начар эшләмәдем. 40 ничә ел мәгәр стажы, ничә ел икәнен 46 ел. менә стаженьяның эшләү стажы 46 ел. Кирәк. Менә шулай гомерләр Аллага шөкер, 4 балам булды. 4-се дә кешеләр. Менә апагыз минем ала кызым, уртанчы кызым. Урысуда медсестра булып эшли. Улым үлде инде, анысы бар. Хискә артык бирелмә.